Достарым, бүгінгі геройларыбыз нәқ бүгінгі күн кебек. Яқты, қияшлы, матур гаилә. Зилә һәм Айдар Гаптиновлар. Айдар Татарстанның атказанган артисты, Казан шәһәр филармониясы солисты. Зилә ханым 116-нчы мәктәпнең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Бергәләшеп 3 бала үстерәләр. 2 малай һәм кыз. Кызлары Айсулуны сез инде миннән яхшырак белергә тиешсез. Ул безнең Яңа гасыр телевидениесендә алып баручы булып эшли һәм искиткеч матур җырлый. Без бүген менә шушы матур гаиләгә кунакта булачакбыз. Исәнмесез, Зилә ханым, ничек хәлләрегез? Аллаға шükür, нихаят Лейла килеп җиттегез безгә. Инде бу елда килмәгән булсагыз, үзем чакырадырым. Ярый, үзегез килеп калдыгыз. Тыйынвада булган бөтен тапшыруда диярлек катнашып беттем. Айдар да катнашты. Менә шушы әдәм белән һава тапшыруында сез алып барган күптән катнашасы киләдер. Айдар абый, хатыныгыз әллә качан инде шушы тапшыруга чыгасым килә дигән иде. Ни өчен шалтыратып әйтмәдегез? Әйе, сезнең тапшыруыгызны бик ярата, Зилә ханым. Ул инде күптәннән миңа әйтеп киләдер, әйдә шул шалтыратыйк, әйдә беренчек юлларын эзләргә, белешергә. Менә ниһаят, менә минем быелгы юбилей елында безнең гаилә турында шулай тапшыру эшләргә килүегезгә инде без шиксез шатбыз. Мин сезгә менә 50 яшь тулганын көттем. 50 яшь дигән сүзне үзегез ничек иттереп кабул итәсез? Мин үземә һич кенә дә 50 яшь түгел кебек. Менә урамда үтеп барганда элекке яшь чактагы гадәт буенча кайчакта яшь кызларны әзрәк шаяртып аласы килә. Әмма ләкин магазин витринасында үземнең шәүләмне күреп калам да, ай-һай, ярамый икән шаяртырга дигән фикергә киләм. Мин уйлаган идем, сез хатыныгыздан куркып карамыйсыздыр дип. Юк, минем хатыным ул ничек дип әйтим, андый көнчел кеше түгел. Үзегезнең менә шушы әйткәнемчә 18 яшьлек чакларга әйләнеп кайтып, ирегез белән танышкан мизгилләрне рәхәтләнеп сөйләгез әле безгә. Университетта укыдык, филология факультетында 1 ел укыдык. Бер-беребезне күрмәдек. Бер тулайтыракта яшәп, ничектер күрешмәгәнбез инде. Ул татар факультетында укыйдыр, мин башкорт факультетында укыйдыр, Башкортстанда, Башкорт дәүләт университетында. Шуннан бер көнне вакытыда очраштык без моның белән. Ялгыш кына. Шуннан соң инде ул мине сразу шаттым ди. Икенче көнне кирип ул мине кинога чакырды. Икәүләшеп кинога барып кайттык та без аның белән җитәкләшеп, шуннан соң бер көндә аерылышмадык. Хатыныгыз белән танышкан чаклар исегездәме һәм ничегрәк исегездә калды? Без менә шушы көз аенда 10 ноябрьдә танышканыбыз ул истә калган һәм 11 ноябрьдә мин аны кинога чакырдым. Ул вакытта бит инде кинога йөрү 12-се өйләнештек дип кенә әйтә күрмәгез. 12-се өйләнеп тә куяр идек. Әмма ләкин алай килешмәс дидек. Шуңа күрә әзрәк йөри geldi дидек. Без инде аның белән ярты ел белән йөреп, шуннан соң әтиәнләр белеп калып, безнең авылга кайтып, аларның авылына кайтып, 11 июньдә инде без никахта укыттык. Ирегез белән бергә яши башлаганыгызга инде 30 ел була, Алла бирсә, шушы 30 ел эчендә иң йөрәгегезгә үтеп калган вакыйгалар кайсылары булды? 30 ел эчендә төрлесе булды инде. Яхшысы да, авыр вакытлары да, иң истә калган вакытлар инде ул балаларны алып кайту, балалар табу. Балалар табу дигәннән мин интервьюда укыган идем, сезнең кызыгызны роддомда бер үзегез генә тапкансыз икән дип. Сөйләп алыгыз әле. Уфада яшәгәндә безнең янда гына яңа 4нче роддом төзегәннәр иде. Шунда җәү генә бардык без анда, якын гына иде, барган идек. Бер бала табучы хатында юк, ул авыр 90нчы еллар. Бер вак кешедә юк, үзем генә йөрим. Һәм сериал барадыр ул вакытта, богатые тоже плачут дигән. Бөтенебез елга карыйбыз. Бөтен халык минем дә карыйсы килә, үлеп карыйсы килә, нәрсә булган тегендә, теге герой белән нәрсә булган беләсе килә, ләкин шул схваткалар сериал карарга ярек бирми. Бөтен медсестралар, врачлар бер бүлмәгә кирип, телевизор булган бүлмәгә кирип капландылар. Мине караган кеше дә юк, күргән кеше дә юк. Беренче тапкыр тапмаса әле тиз генә дип, тынычлап, рәхәтләнеп, бикләнеп сериал карыйлар. Мин коридор буйлап йөрдем. 18:00-да кино бетте. Һәм мине тиз генә алып барып инде 18:15-тә беренче кызыбыз дөньяга килде.
Havalarda uçar iki akkuş, kavrayları jirge kıyıla. Yanıp süysen köngül kanadına, мәңгі талмас кебек тыйыла. Yanıp süysen köngül kanadına, мәңгі талмас кебек тыйыла. Siz үзегез укытучы кеше буларак өйгә кайтып та аларны өйрәтергә яратмыйсызмы? Юк, мин өйдә тынычлыкны яратам. Һәрбер кешегә өйдә рәхәт булсын, гармония булсын. Менә өйгә барсаң да кайтасы килеп торсын. Өйдә тынычлык, рәхәт атмосфера тудырырга тырышам мин. Өйдә дә аларның теге нервларына тиеп, борчытып, замечаниялар әйтеп торырга яратмыйм. Шуңа инде безнең өйдә һәр вакыт гармония, рәхәтлек хөкем сөрә. Шуңа күрә дә сезнең бик күпләр менә үрнәк гаилә, матур гаилә дип сөйлиләрдер инде. Шулай Үзегезгә дә әйткән кешеләр бармы? Бик күп әйтүчеләр дә бар, туганнар, дуслар да, Инстаграмда язучылар да күп менә фотолар куям икән. Әгәр гаилә бөтенебез төшкән, сез шул хәтле искиткеч гаилә, саклангыч гаилә, сездән үрнәк алабыз, сезнең һәрбер постыгызны укып барабыз, сез шул хәтле оста итеп язасыз. Сезгә сокланабыз дип язучылар бик күп. Менә чит кешеләр яза әле, теге таныш белешләрнең әйтүе инде бер хәл, бөтенләй дә чит кешенең шулай дип язуы күңелгә рәхәтлек бирә. Шулай да шул кадәр матур гаилә булып буламы ул? Була дип уйлыйм менә. Менә бит сез бар, әйме? Бар бит. Чынлап та менә тик балалар алдында кычкырышырга тырышмыйм. Начар әтиләренә карата бер кашанда балалар алдында начар сүз әйтмим, замечание әйтмим. Балалар дәрәҗә төшергә тиеш түгел, әтинең дә Айдар да шулай ук балалар алдында минем турда бернинди начар сүз дә әйтми, миңа да начар сүз әйтми. Шуңа күрә балаларның да, Айдарның да һәр вакыт өйгә кайтасы килеп тора. Алар беләләр, өйдә һәр вакыт тәмле ризык көтеп тора, Ашык йөз көтеп тора. ашык йөз көтеп тора, тәмле сүз көтеп тора. Һәм бүтән проблемаларны өйгә кайтып сөйләй аласың, бушана аласың. Әгәр инде ул эштә проблема, урамда проблема, һәм өйгә кайтып та тагын ниндидер проблема булса, инде ул яшәү бик авыр булыр иде. Шуңа күрә шул яшәүне җиңеләйтергә тырышам. Димәк, хатыныгыз чыннан да сезнең гаиләгезне иң яхшы һәм иң әйбәте дип исәпли. Үзегез ничек исәплисез? Дөресен генә әйткәндә, мин чынлап торып, бәлки үзең мактап утыру ул килешеп бетә торган да эш түгелдер. Ләкин читтән карап. Читтән карап та карыйм. Әмәле эштән дә карап. Эштән дә беләм, читтән дә караштырып карыйм. Безнең гаиләбез бик матур, Аллага шөкер дип уйлыйм. Менә хатыныгыз сөйләде, без балалар алдында гомумән талашмыйбыз дип. Ансы табигый хәл, әлбәттә, без аны ниндидер бер ул хәтле мөһим нәрсә итеп карамыйбыз. Балалар алдында талашу килешә торган эш түгел. Шуңа күрә мин аны ничектер әһәмият Бу да бит инде тәрбиянең бер ысулы. Шулайдыр дип уйлыйм. Чөнки бала чага әти-әнисе турында матур сүз генә ишетеп үсә, хөрмәте юкка чыкмый. Баланы менә тәрбияләү, ничек тәрбияләдегез дигәннән, баланы үз үрнәгендә тәрбияләргә кирәк. Ишеткәндә бала, син кемсең? Бала сине үрнәк итеп ала. Телеме ул, теләмиме? Балага син үрнәксең, бала сине шуннан кабатлый. Ул телеме, теләмиме? Ул бала чактан ана сөтеннән шулай тәрбияләнеп килә инде. Безнең ничек сөйләшүдән, безнең бер-беребезгә мөнәсәбәтебездән ул ана шуннан җайлап кына үзенә гомергә, үзенә шуна басыла килә. Һәм ул гомерлеккә шундый кеше була. Әйтәләр бит әле, бала чага ишетми, ләкин ул күрә генә диләр. Күреп кенә кабатлый. Димәк, бу нәкъ сезнең гаиләгә туры килә инде алайса. Шулай, үз үрнәгендә тәрбияләргә кирәк баланы. Үзең Нәрсә күрә, шуны кабатлый. Шулай. Зилә ханым, сезнең эшегездә шул кадәр авыр, сез урыс телле балаларга татар теле өйрәтәсез. Татар теле белән шул кадәр проблемалар булган заманда эшегезне алып бару кыен түгелме? Эшемне бик яратып эшлим. Эшемне яратып эшләгәч, Өйрәнәсем килми дигән балаларга ничек җавап бирәсез? Ничек өйрәтәсез? Менә шул өйрәнәсе килерлек итеп өйрәтәм. Алар чын-чынлыклап инде дәрес бетте
икедәнме дип чыгып китәләр һәр вакыт минем дәресләрдән. Шуңа күрә татар телен өйрәнәселәре килә иде алайсың. Өйрәнәселәре килә һәм чынлап та өйрәнәләр. Менә рус телле балалар рәхәтләнеп татарча сөйләшәләр. Зилә ханым, үзегез гаиләдә татарча сөйләшәсезме? Балаларыгыз татарча яхшы сөйләшә? Өйдә татарча гына сөйләшәбез. Русча сөйләшү ул гадәткә кермәгән. Безнең инде дәүләт теле, татар теле. Безнең гаиләдә ике дәүләт теле юк, бер генә дәүләт теле. Сез димәк татарча гына сөйләшәсез? Татарча гына сөйләшәбез. Барысы да балаларның камил белә. Tallardan şulay yuk şişmeler ağalar. Menyalar Köklerde şulay yuk yıldızlar yanalar. Мәңгелекләр алар. Әле күптән түгел генә сезнең кызыгыз кияүгә чыкты. Яңа гына кияүгә чыккан кызына әти кеше нинди киңәшләр бирә? Әле алар яши башлауларына да бит инде ярты гына ел булып килә. Мин кызыма шунысын әйтәм, әниң кебек бул дим. Менә әниң бик һәйбәт хатын, бик һәйбәт әни. Менә әниңнән үрнәк алсаң, тормышыгыз җайлы булыр дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, дин ислам ул безнең үзебезнең балабыз кебек, ул минем үземә дә охшаган, менә шулай туры килгән. Аны теләр теләмәстән Айсылу шулай сайлаштылар микән, табыштылар микән, Айсылу шуңа аңа кияүгә чыгарга ризалык бирде микән инде. Әмма ләкин менә гомумән генә әйткәндә, Айсылу әнисенә үрнәк ала да инде ул әнисе. Димәк, сез чын хатын-кыз, сезнең хатыныгыз кебек булырга тиеш дип уйлыйсыз? Чын хатын-кыз дип уйламыйм, менә Айсылу бит Айсылу бит инде үзенең әнисен кемгә караганда да яхшырак белә. Шуңа күрә әнисенең уңай якларын бик һәйбәт белә бит инде. Менә шу әнисенең уңай якларын истә тотып яшәсен дип уйлыйм. Әнисе аның Аллага шөкер бик яхшы хатын. Айсылу кияүгә чыкканнан соң сездән ниндирәк киңәшләр сорады? Кияүгә чыкты һәм бер туктаусыз телефоннан шылтырата башлады көндә. Ул ирне 3 тапкыр ашатырга кирәк икән бит. Нәрсә пешерергә, монсын ничек пешерергә, тегесенең рецептын язып җибәр әле, монсын ничек пешерәләр әле ул дип. Ой, мәйтәм болай итеп көндә рецепт диктап әйтә башласам, нәрсә була бу дидем дә, Instagramда иң кызыклы, иң гади итеп пешерелә торган рецептларны куя башладым. Яшь кызларга, киленнәргә дигән хэштег астында һәм җиңел генә, җиңел пешерелә торган. Хәзер инде Айсылу кел шуннан карап пешерәм ди ашарга ди. Ул гына түгел әле, үзем дә шуннан карап пешерәм. Үзем язам да, пешереп карыйм да, шуны куям да, хәзер инде онытам, шуннан карап пешерәм. Һәм инде бик күп яшь кызлар, ой, рәхмәт, шундый аңлаешлы итеп язгансыз шушыга ди генә рецептны. Мин инде авыр әйберләр язмыйм. Җиңел итеп пешерелә торган, җиңел әзерләнә торган хәзерге безнең заманда. Һәм Айсылу инде хәзер гел шуннан карап пешерәм ди. Тагын нинди киңәшләр сорады? Ярый, ирне охшатасы бар эштәп караган, бер хәл. Тагын нинди киңәшләр сорады? Киңәшләр сорамый, анысын үзем әйтәм инде. Бер туктаусыз киңәшне биреп торам. Иреңне һәр вакыт санлап тор, һәр вакыт аны беренче итеп күр, һәр вакыт киеме юылган, үтүкләнгән булсын, ашарына әзер булсын, һәм өйдә проблемалар белән көтеп торма, өйдә һәр вакыт ачык йөз белән көтеп тор, һәр вакыт аның кайтасы килеп торсын өйгә дип. Шундый киңәшләрне үзем биреп торам инде, сорамаса да. Һәм инде ул беренче кирмәгәндә икенче тапкыр керәчәк, икенче тапкырында кермәсә, кашанда булса бар ул бер туктасыз сөйләп торган әйбер кешенең күңеленә керәчәк. Димәк, аңлаганчы аңлатасыз, әйе? Аңлаганчы аңлатырга тирек. Бездән үрнәк, безгә дин исламда әйтә, сезнең гаиләдән үрнәк алып яшим. Минем гаиләмнең дә сезнең гаилә күп булуын телим дип. Дин ислам белүемчә сез үзегез Чиләбедән, Айсылу инде безнең Казаннан шул кадәр ерак арадан ничегрәк танышып, ничегрәк өйләнештегез сез? Сөйләгез әле безгә. Төп эшемнән тыш мин татар концертларын оештыру белән шөгыльләнәм. Инде Айсылу безгә 3 тапкыр концерт белән килгән иде. Беренче күрүдә үк аны бик шаттым. Социаль челтәрләрдә аңа дуслыкка кердем.
яза идең. Һәм яза идем. Язбалы идең. Берәр сәбәп табып, аңа яза идем. Айсылу кай вакыт җавап бирә иде, кай вакыт юк. Шулай булды инде. Инде узган ел декабрьдә ул безгә янә килгәч, мин аны свиданиягә чакырдым. Свиданиягә чакырдым. Аннан инде без бергә булуыбызны, бергә булырга теләүебезне аңладык. Шын мәхәббәт булгач, аны бик теге узакка сузасы килми бит ул. Шуңа күрә җәй көне өйләнештек без. Айсылу, хәзер инде менә сез сөйләгез. Денислам белән танышу сезгә ничегрәк тәэсир итте? Беренче күрүдә үк ошадымы, ошамадымы? Сөйлә рәхәтләнеп. Чыннан да мин инде 1 ел элек беренче тапкыр барганым концерт белән. Иң башта Денисламга бик игътибар итмәдем, аннары без инде интернетта аралаша башладык. Аралаша башлагач мин дә уйлаган идем, ул Чиләбедә, мин Казанда 1000 километр ара безнең аралашудан мәгънә юк дип уйлаган идем әйе. Ләкин күрәсең, шулай язган һәм без инде декабрьдә ул мине свиданиягә чакыргач, ничектер башка аерылышасы килмәгәнне аңладык. Һәм инде Денислам ул чын егетләрчә үзен тотты һәм теге куй железо пока горячо диләр ул шуңа керә. Җәйге туйбызда булып куйды. Тиз генә дип әйтсәң дә булай. Хәтта мәхәббәт Денисламны Казанга алып килгән. Казанга күченергә җинасыз әйбит. Мин уйлыйм, менә чыннан да мөнәсәбәтләр алар еллар буена барса, ул бер яхшыга да китермәй. Чыннан да чын мәхәббәт булса, барса тиз булырга тиеш дип уйлыйм. Айсылуның әти-әнисе белән танышкан мизгелләр ничегрәк исеңдә калды? Танышыр алдыннан бик тулкынландым, чөнки бабайны телевизордан гына күргән бар. Башта аны күргәч мин әйтәм, бик кырыс кеше бу, әйтәм. Шундай. Нишләрмен инде? Шундай җитди кеше, классика җырлый, мин әйтәм. Чөтә мин куркыштырам танышыр. Аннары танышкач бик гади кеше, юмор хисле, бик ачык кеше. Денислам, менә искә алдым, син шулкадәр чиста, матур итеп татарча сөйләшәсең. Чиләбедә яшәгән килеш татар телен саклап калу сиңа авыр булмадымы? Минем тамырларым Чиләбе өлкәсенең Ачлыкүл исемле татар авылыннан. Балачакны авылда үткәрдем. Татарча җырлап, татар җырларын тыңлап, шулай үстек инде без. Айсылу, димәк, сез быел гына кияүгә чыктыгыз һәм гаилә курдыгыз. Ничегрәк сезгә гаилә тормышы? Чынлап әйтсәң, ышанып та битеп булмый, әле үземнең гаиләм бар инде. Денислам ул акыллы, түземле. Сиңа түзәйме? Миңа түзәйме? Вакытта Барасыңмы үзең сөйләш? Аның үзенең шундый сөйкемле сөяге бар, үзенә тарта белә торган. Әтиең һәм әниең турында нинди фикерләр әйтә аласың? Синең өчен кемнәр алар? Горурланып сөйлисеңме әти-әниең турында? Әти-әнием белән без бергә үстек дисәң дә була. Чөнки мин беренче бала, аларның шундый принцип булган күрәсең, сначала нянька, потом лялька. Менә бу ике малайны да мин үстерештем инде, кәшләрем минем. Әтием үзе җырчы булгач, мин гел сәхнә артында, концертларда, театрларда үстем дисәң дә була. Икесе дә бик акыллы, бик укымышлы. Әтиемнең 2 югары белеме бар. Беренчесе филолог, икенчесе җырчы, консерватория тәмамлаган кеше. Һәм мин моның белән бик горурланам. Әнием бик акыллы, гел дөрес киңәшләр бирә белә. Мин уйлыйм, аңа бик күп кеше киңәшләр артыннан аның янына киләдер дип. Чыннан да ул әйткән әйбер гел дөрескә чыга. Әнием бик уңган, бик тәмле пешерә. Аның кебек пешергән кешеләрен мин әле күргәнем юк. Менә үзең дә әйттең, мин шушы әниләремне үзем карап үстердем дип, әниләрең турында нәрсәләр сөйли аласың? Яшь ярым гына аларның аралары, әйе, чыннан да. Иң башта Ильяс булуын белгәч, мин бик шатланган идем, ул бик көтеп алынган минем энем. Мин аның белән бик күп вакытны бергә үткәрдем. Коляскага аны утыртып, я яткырып, әлбәттә кирәк чакта молочный кухняга бара идек. Бергәләшеп. Аннары инде Мансур буласын белгәч, мин тагын
Шулай икән дип уйладым, әйе. Утырып еладың, әйме? Практически шулай булды, ләкин әлбәттә хәзер инде без тормышыбызны Мансурсыз күз алдыбызга да китермибез. Мин аларны бик яратам. Инеләрең нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мансур безнең спортсмен, гел спортта, гел чаба, гел йөгерә. Көндә тренировкага бармаса, аякларына утяжелительләр тагып чыгып китә йөгерүгә. Ильяс безнең өйдә булган бүтән китапларын да укып бетерде. Тарих буенча да. Мин элек утырайм да, Ильяс, мен бер нәрсә сөйлә әле дип, ул миңа тарих турында бер нәрсә сөйли иде. Ул бик укымышлы. Әти бик акыллы, бар нәрсәне дә белә. Мине күп нәрсә дә өйрәткән. Миңа күп акыллы киңәшләр бирә. Әни Микешчан. Ул тәмрит башара, пешерә. Әти минем кебек спорт ярата. Ул минем белән футбол, волейбол уйный. Әни миңа һәр вакыт булыша, әлбәттә дәресләр әзерләшә. Әти әни белән мин гел чаңгыда шуам кышкыны һәм бассейнга йөрергә яратабыз. Мин аларны бик яратам. Кышта кар яткан бик суык чакта, мин ерак яктан өемә кайтам. Сагынып киләм һәм сине күрсәм, җылынып китәм. Сине күтәреп кочаклап үбәм. Ильяс улым, минем улым, син бит минем яктын нурым. Яратам мин сине Гадәттә иң яраткан кешеләребезне без ниндидер сүз белән телефонга язып куябыз. Сез үзегезнең ирегезне нинди сүз белән язып куйдыгыз? Айдар минем телефонда алтыным дип язылып куелган. Иң беренче тора ул чынлап та минем өчен алтыным. Ул менә алтын ир, алтын әти. Ул алтын куллы, үзе аның кулыннан килмәгән бер эше дә юк. Бүтән нәрсәне дә куеп куя ул. Алтын акыллы ул, аның белмәгән нәрсәсе юк. Тарих буенча да, география буенча да, филология буенча да, сәясәт буенча да, бүтән нәрсәдә ул чынлап та бүтән нәрсәдән дә хәбәрдер. Шуңа күрә инде ул алтыным дип юкка гына язылмаган. Ул чынлап та алтыным һәм хисләр сүрелми. 28 ел ергә яшәсәк тә, әле инде танышуыбызга 10 ноябрьдә 29 ел булып китте. Алла бирсә 30 елга да күп түгел. Ләкин хисләр сүрелә дип әйтмибез. Без әле һаман да урамда җитәкләшеп йөрибез, кочаклашып йөрибез. Үзебезне һаман да 18дә кебек итеп хис итәбез. Әлбәттә инде 29 еллык Айдар мине берничә урамнан күтәреп алып бараладыр. Хәзер аңа хәле җитми. Аерма шунда гына, әйме? Аерма шунда гына. Анысы минем гаеп. Минем вес артмаган булса, һаман да күтәреп җөрри әле. Хатыныгыз сезнең телефонына алтыным дип язып куйган. Сез хатыныгызны кем дип язып куйдыгыз? Минем дә телефонда шулай тора. Сездә дә алтыным? Менә чыгарып күрсәтергә алтыным дип язылган. Нишләп алтыным? Белмим, менә әле өйләнгәнче мин алтыным дип башлаган идем. Өйләнешкәнче. Нишләптер менә шундый алтын кебек итеп булмый. Без Зилә бит инде буйга үзе кичкенә, миниатюрный гына яшь чагында аеруча кичкенә иде. Шуңа күрә ничектер бәләкәй генә алтын бөртеге кебек, алтын бөртек дип мин аны шулай кабул иттем. Һәм хәзер инде менә шулай телефонга алтыным дип конкретно алтыным дип язылган. Мин аны Зилә дип телефонга яза да алмыйм. Ничектер алтыным. Әле инде сез үзара сөйләшеп шулай алтыным дип язып куйдыгыз. Менә валлаһи дип әйтәм, сөйләшеп язмадык әлбәттә. Син дә алтыным яз, мин дә алтыным дип язам дип алай дип сөйләшмәдек. Шулай килеп чыккан. Әллә соң инде ул миннән теге мин белеп бетерим, әллә минем телефоннан күреп ул язып куйды микән? Әмәләки мин үзем беркем белән дә киңәшләшеп язмадым. Мин үзем яздым, валлаһи үзем алтыным дип язып куйдым. Шуңа мин аны менә соңрак белеп калдым, ул да алтыным, мин дә аның телефонда алтыным дип йөрим икән. Алтыным дип язылган икән. Бер-берегезгә шулай алтыным дип кенә эндәшкәч, димәк, киләчәктә дә сезгә бергәләшеп алтын туйларны үткәргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Гомернең һәрбер мизгеле, елның һәрбер фасылы үзенчә матур дусларым. Кышларның яктылыгын, аклыгын, сафлыгын күңелебезгә алыйк дусларым.
исәнмен булыгыз. Ям капмасын гүзәл яшьлектән син, шаяртырга әгәр уйласаң,